Исән мұсыз эфирда яңалықлар шығарылышы студияда Лилия Гатинолға таба қойбір темалар турында. Транспортта QR-кодларны текшеру башланды, шәһәрдә эш ничек оештырылган. Шолда тагын бір вакцинация мобиль пункты ачылды. Хәзер коронавирустан прививканы банк бүлегендә куярга була. Хәзер QR-кодсыз бір қояда барып һәм кіріп булмый диярлек. 22 ноябрьдан җәмәгать транспортында да шикләү чаралары кірді. Шәһәр урамнарына текшерүләр белән мэрия вәкилләре дә чыкты. COVID-19-га каршы чараларның үтәлешен контрольдә тоту ничек оештырылган һәм шәһәрдәшләр моңа ничек карый, хәбәрчебез материалында. Покажем, пожалуйста, QR-кода. Яңа чикләүләрнең беренче көнендә тикшерүләрне полиция хезмәткәрләренә башка оештырганнар пассажирларның QR-код кирәклеге турында кисәтәләр. Кагыйдә бузучыларны сишәмбедән штрафка тарта башлаячаклар. У нас работает на линии 6 мобильных групп. 2 группы работают по трамвайным маршрутам. Сегодня людям рекомендуют обязательно находиться в QR-кодах. С QR-кодом в салоне автобуса ведется разъяснительная беседа. Вы не штрафуете сегодня, да? Вот на данный момент пока дежурят только сотрудники транспортного предприятия, пока сотрудников УВД нету. Позже они к нам присоединятся тоже. Пассажирларның күбесе яңа чикләүләргә тыныч карыйлар. Элекрәк социаль челтәрләрдә шаулар QR-кодларны сәүдә үзәкләрендә кертелүен, ә җәмәгать транспортларында кешеләр күпме йөри һәм анда бернинди чаралар да күрелми дип яздылар. Мы думаем правильно. Но, может, все-таки мы победим ковид? Задерживают транспорт. Это абсолютно ни к чему. Зачем это? Люди будут ездить на своих машинах, будут объединяться как-то. Я считаю, что это вообще ни к чему. Может же быть иногда телефон разряжен. Тогда что делать? У меня вот постоянно зарядка кончается на телефоне. QR-кодлар пассажирларда гына түгел, шәһәр маршрутларында автобус йөртүчеләрнең дә 100%-ка якыны прививка ясаткан дип билгеләп үтте пассажирлар ташу предприятиесе генераль директоры Николай Тятюшкин. Водители у нас 98,5. Привитых вчера на производство приезжали медработники и 40 человек вторую вакцину привили. Остальные пока у нас освобождены, та часть, которая до 100. Шулай ук шунысын да билгеләп үтәргә кирәк, QR-код яки метатвуд булмаган 60 яшьтән өлкәнрәкләр өчен ташламалы электрон карталар гамәлдә булуы туктатылды. Моннан тыш QR-код күрсәтмичә автостанцияләрдә шәһәр яны һәм муниципаль ара маршрутларга билетлар сату тыела. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Ленар Султанов, яңалыклар. Әгәр сез дә бер ши торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp ашада юллый аласыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Бәлки нәкъ менә киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 184 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шулда узган тәүлектә коронавирусның тагын 22 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 22 ноябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 36053 очрагы билгелән. Аларның 29372се терелгән, 493 узган тәүлектә. Шолда вакцинацияның яңа мобиль пункты ачылды. QR-кодны күрсәтү таләп ителми. Вакцинация үткәрү өчен барлык шартлар да тудырылган. Процедура махсус билгеләнгән урында уза. Анда шулай ук пациентны карау һәм теркәү өчен урын булдырылган. Паспорт, полис һәм СНИС булганда теләге булган һәркем прививка ясата ала. Вакцинациягә алдан язылмыйча килергә мөмкин. Прививканы тере чират тәртибендә уздыралар. Пунктның эш графигы көн саен 10 сәгатьтән 16 сәгатькә кадәр. Адресы Муса Җәлил проспекта 25-нче йорт. Сделать прививку может каждый желающий при наличии паспорта, полиса ОМС и СНИЛСа. Вакцинация проходит в порядке живой очереди, без предварительной записи. Иммунитетны ныгытырга вакыт кышын бигрәк тә бүгенге эпидемия шартларында витаминнар хәтта иң нык организмга да бик кирәк. Камчатка ярларынан деликатеслар сәламәт булырга ярдәм итәчәк. Чавыча, акбалык, кызыл уылдык һәм башкалар. Тәмле диңгез деликатесларын Грин сәүдә үзәге артындагы күргәзмәдә татып карарга мөмкин.
Әкренләп яңа ел бәйрәмнәре якынлаша, шулар яңа ел өстәле турында уйлана башлады инде. Ризыклар арасында диңгез продуктлары традицион рәвештә аерым урын алып тора. Шәһәр халкына таныш булган Камчаткадан улды һәм балык ярминкәсе янә чаллыда. Киштәләрдә кайнар һәм салкын ысул белән ысланган балыкның 36-дан артык түре тәкъдим ителгән. Чавыча, хит продаж. В народе называют ее царица лососевых рыб. Очень вкусная, это морская дикая рыба, очень полезная. Смотрите, как она лосится. Это натуральный рыбий жир, омега-3. Самое главное, у нас коптится все из свежего сырья, что позволяет сохранить все ее свойства. Ассортиментның төрлелегеннән күзләр камаша. Камчаткадан улды һәм балык ярминкәсе деликатесларны кулай бәядән зур сайлау мөмкинлеге. Киштәләрдә таймень һәм клыкач кебек яңа төр балыкларны да күрергә була. Вкусный, полезный, он омега-3, омега-6, как говорит. Ну и все-таки с Камчатки, как океанская, не речная. Потому что реки-то у нас такие уже замутненные. Рыбу иногда тиной пахнет, а морская все-таки. Я жду гостей, с Ульяновски приезжают. Вот белорыбка, говорите, да, вот это я возьму. Это уже я 4-й раз. То есть очень вкусная рыба? Очень даже. Ну вот чего мы берем. Нравится. День сыновей сегодня, вот они придут и будем угощать. Камчатка деликатесларын 27 ноябрьгә кадәр алырга мөмкин. Грин сәүдә үзәге артында ярминкә күргәзмә көн саен эшли. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. С 22 по 27 ноября свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. Улица УТЦ Грин, остановка Глобус. Центр восстановительной медицины. Реабилитация после инсультов, суставных и черепно-мозговых травм. Прием невролога, ортопеда, психолога. Телефон 78 09 35.